Hayırlı saatte hürmetli benim yaratkan tomoshachilarim. Tuğan Tel teлеканалы сәретіп кенә тапшыруы һәм аның авторы алып барышысы Роза Хайруллина мен сезгә Казаннан кайнар сәламнәремне юллыйм. Бүген без ашкынып, искиткеч тырыш, популяр, үҗәт, танылган җырчы Азат Фазлыевның концертына эшләргә килдек. Әйе, бүген монда хит җырлар, драйвовая энергетика дибез. Барсы да шәп һәм сыйфатлы булачак. Шуңа күрә сезнең дә ял сәгатьләрегез эчтәлекле матур булсын өчен мин сезне телекраннар янәшәсенә якынрак чакырам. Без башладык. Айдар абы, біріншіден хайырлы кишләр, хәлләрегез ничек? Хайырлы кишләр, сезне күрүңә бик шатмын. Без дә бик Уфаларга шатбыз. кайнар сәлам. Рәхмәт, рәхмәт. Сезне күп артистлар инде чынлап та безнең хитларыбызның әтисе, безнең иҗат тормышыбызның әтисе диләр, киңәшчесе диләр. Азатка да бүген бик күп көчләр биргәнсез дип ишеттек без Азатның үзеннән әле әйбәт шушы концертны булдырырга. Азат миңа бер туган инекәшем шикелле, без аны бик якын дуслар. Иҗатын да хөрмәтләм, үзендә ул шундый шәп егет, менә искиткеч, шуңа күрә бик дулкынланам үземнең концерт шикелле менә. Сез бүген концертны башыннан азагына тиклем карага дип килдегез. Инде үзем дә гаиләм белән дә Аллага тапшырып, барсында яхшы итеп кенә башкарып чыгарга насыйп итсен дә Аллаһ Тәгалә. Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә. Репетициялар кызу барды дуслар. Азатның белмим инде әлегә сөйләшергә вакыты бармы, юкмы? Ансы әлегә сер булып кала. Мин бит инде сезгә ничек бар, шулай күрсәтергә яратам. Азат, сәлам, хәерле кичләр. Азат, хәерле кичләр. Ничек хәлләр, кәефләр? Әйбәт. Әзерлек. Башламыз. Мин сине беренчедән котлыйм әле. Синең тәүге шушындый вакыйгаң белән тормышына. Бу бит инде ялгышмасам, синең 3нчеме, 4нчеме Концерт, 3нче концерт. Ел, һәр елны шушы бәйрәмнәргә туры китерәсез. Юк, бәйрәмнән туры китермим, кайфовать итеп ала торган бер көн тормышта. Син чынлап та менә шундый ләззәтләнеп, менә күп җырчылар артыннан күзәтәм, барысы да тирләп җырлыйлар. Но синең тирләп җырлаганың миңа аеруча ошый, Азат. Шундый һәрбер күзәнәң белән бирелеп җырлыйсың. Бүгенге быелгы программаң нәрсә белән аерылып тора калганнарыннан? Быелгы программа инде ул безнең сәхнә бизәлеше башкача төрле, бөтенләй икенче төрле. Командада бу программада 45 кеше эшләде. 45 кеше. Чөнки бик күп теге вак кешеләр бар. Икенче төрле подход дип әйтәсем килә. Беләсең, мин сүзне күп сөйләмим. Сөйләсәм дә конкретно гына сөйләп алам да. Точка куеп. Шуннан соң инде Шамшылык бу программада кичкенә улыбыз Ильяс Фазлыев стендап күрсәтә. Балалар стендапы. Аяз Фазлыев би. Ул инде безнең чемпион Татарстаны булды. Шуннан башкачарак үзгәрәк. Концертның бер өлеше минем теге мәгънәсез концерт түгел, мәгънәле концерт. Жонып торды минем концерт. Минем иш концерт өчен һәр көн концерт. Шалтырады шу Айдар абый миннән дә караганда күбрәк бер шулшы Айдар абый. Чөнки синең репертуарыңда Айдар Тимербаев иҗат иткән ничә җыр бүген концертыңда? Монда җырда бар, монда безнең дуслыкта бар Айдар абый белән. Теге ул миңа абый кебек күрәм. Ул мине сүгеп тә атырга может, миңа үпкәләйм дә, ул мине яхшылык өчен, синең яхшырак булсын өчен сүгә. Шуңа күрә миңа бик рәхмәтле. Уңышлар телим. Алла Миңа бик вообще. Булганына буласына әни сиңа мең рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, исегезгә төшерәм. Сез сер итеп кенә тапшыруын карыйсыз. Бүген без Азат Фазлыевның концертында эшлибез. Менә килеп утырдым әле барабаннар артына, яратам бит инде мин шулай. Музыкаль инструментлар янәшәсендә йөрергә, карарга һәм сезгә дә шушы мөхитне җиткерергә, әйтергә кирәк инде. Азат Фазлыевның концертында инде ничәнче ел рәттән ул бары тик тере музыка кораллары уйнауга гына кушылып җырлый. Шуңа күрә афәрин сиңа, Азат. Шулай чын күңелдән җиренә җиткереп һәрбер җырыңны башкарырга омтылганың өчен, тырышканың өчен хөрмәт итәм шундый тырыш кешеләрне. Артистлар барсы да тырыш инде дусларым, әйтергә кирәк. Барсына да афәрин.
Hürmetli dostlar, səhnədə indi biючilər, muzikantlar özlərinin orunlarını aldılar. Azat әзерләнә. Берничә мизгелдән концерт башланып китә. Әлбәттә инде Азатка уңышлы итеп, матур нәтиҗәләргә ирешеп, үзе теләгәннән дә яхшырак концертын куеп чыгарга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен дигән изге теләкләрдә калабыз, дуслар. Алла, монда киемнәренә үзем дә әле игътибар иттем. Карагыз, биючеләрнең киемнәре булар нәрсә аңлата икән? Азат суын алган, микрофон алган. Сирге сәхнәдә индәйм, Азат. Суда шишмәсе шунда, мунчасы да шунда бетте. Илһамы да шундаймы? Илһамы да шунда. Азат, менә шушы бүген концертыңда үзеңнең күңелеңә нык үтеп кергән иң жырың көчлесе кайсы дип белисең? Бу концертта 4 төрле яңа җыр булачак. Алар барысы да үзенчәлекле. Аларның Бардашулык дигән җыр, ул аранжировка ягыннан да, башкарыш ягыннан да ул шундый низкий диапазонда эшләнгән җыр. Анда фортепиано һәм скрипка гына уйный. Дөмбеш шаты бер нәрсә юк. Аннан соң инде безнең бар бераз мине башлана. Всё, башлана, Азатка уңышлар телибез. Менә шулай дуслар, ничек бар шулай күрсәтәбез сәхнә артын. Рәхмәт артистларыбызга. Алар инде кирәк вакытта сорауларга җавап та биреп өлгерәләр, сәхнәгә дә чыгарга шул ук вакытта настройларын әзерләп өлгерәләр. Афәрин сез, сокланам сезгә артистларыбыз. Уңышлар сезгә. Азат Фазыевның 12 концертлар залында концерты башланып китте, дусларым. Әлбәттә, аның сәхнәгә чыгуы белән шундый ялкынлы энергия, аның хит җырының көче һәм инде үзенең шундый аңа гына хас булган көчле энергетикасы бөтен залга таралды. Мин дә моны тоеп сезгә шуны җиткерәсем килә. Сәхнә артына Алсу да килеп менде. Алсу, хәерле кичләр, хәерле сәгатьтә хәлләр ничек? Хәерле кичләр, бик яхшы. Хәзер озакламый синең бергә Азат белән чыгышын көтелә шулайбы сәхнәдә. Әйе, хәзер менә чыгыр вакыт җитте. Башта үзем никә җырлыйм, аннан соң менә дуэт җырлыйбыз, Алла бирсен. Алсу, менә әйт әле, хәзер бит инде 3нче ел рәттән Азат үзенең шәхсән концертын куясы, 1-2 номерга гына чыгасың. Элек алай түгел, элек гөл син аның белән сәхнәдә иде. Сиңа ничек ныгырак ошый? Шулай килеп катнашып кына китергәнме, әллә бергә концертта тулайым алып барганмы икегезгә? Бу безнең фишка. Шуңа күрә үзегез билет табыгыз. Сиңа булай ныгырак ошый, әйе? Әйе? Уңышлар телибез Алсуга. Әле тагын сөйләшеп китербез. Әлегә инде сезгә ел сәгатьләрегез матур нурлы дәвам итсен дигән теләктә калабыз. Рәхмәт, рәхмәт. Азат Фазыевның концертының якты bir матур бизәге, әлбәттә инде аның хәле. Җифәте популяр җырчы, автор, башкаручы Алсу Фазыев үзенең җырларын шулай ук тамашачыларга бүләк итә. Эксклюзив кадрларның берсе, хөрмәтле тамашачылар, ул инде Алсу Фазыевның әнисе үзе басып тора. Сезнең һәм безнең каршыбызда хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр барыгызга да. Фәүзия ханым, сез инде шулай һәр елны Азатның концертын калдырмыйча тамашачы буларак килеп карыйсыз, шулай бит? Ел сайын киләм. Менә бүген дә зур зал,
халық толы, мен шот аланын шулай бик матур текмасы. Концерт бик матур бара, бар кешегә дә шыдыр дип уйлыйм. Сер итеп кенә әйтегез әле Фәүзия ханым, менә улы кияүгезнең булай инде. Улыгыз дип күрәсез бит инсаны. Кияүгезнең репертуарында сезнең күңелегезгә үтеп кергән иң көчле җыр нинди җыр? Кайсы җырны яратып тыңлыйсыз аеруча? Нинди җырын дип әйтим инде. Мин аны бөтен җырын да яратам. Миңа барсы да якын. Алар үзләреннән ничек якын булган, миңа да җырлар аларны якын. Алсу, сез сәхнәгә менгәч, шәшә гөлләмәләрен бүләк иткәндә сезгә безнең прокурор диде. Дөресме? Сез аларның прокурорлары гаиләләренең әйе? Әйе, прокурор да кирәк инде. Әзрәк барбыр. Кирәк. Нитеп тору, селкетеп тору. Ә менә сезнең теге тёща дибез бит инде әби буларак селкетеп торуыгызга Азат ничек карыйсың, Фәүзия ханым? Азат миңа үзүм шикелле инде ул. Biz aның белән бик дус. Безнең бөтен фикерләребез дә бер. Сез бер дулкында яшисез. Бер дулкында яшибез без. Күзләре генә тимәсен, гел шулай кияү белән яхшы мөнәсәбәтләр булып сезнең арагызда, балаларыгыз белән гел шулай игелектә, изгелектә, матур якты хисләрдә генә яшәргә сезгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Амин, амин, шулай булсын. Шулай яшәргә язсын. Аларга әйтергә теләкләрегез булса әйтсәк. Миңа да шул балаларга булышып торга язсын. Әйе, балаларның мин алар өчен бик кирәк. Мин алар өчен әби дә, әти дә, әни дә хәзер менә. Шуңа күрә сезгә Фәүзия ханым Аллаһ Тәгалә озын, хәерле гомерләр насыйп итсен. Гөл акылыгыз гөл аяк булсын, аякларыгыз гөл төз булсын, йөреп торсыннар, сәламәт булыгыз. Сез чынлап та безгә әниләребез, әбиләребез, әтиләребез бик кирәкләрсез. Рәхмәт, рәхмәт. Азат менә сокланып күзәтәм, әйме син эстрадада үз урыныңны шундый ныклы итеп, төпле итеп яулап маташасың, үсәсең. Менә сиңа шушы үсеш вакытында мөрәҗәгать итәргә туры килдеме? Берәр кумирыңа, берәр үзебезнең өлкән буын җырчысына киңәш сорап. Я булмаса, бу киңәш сорамаган булсаң, шундый теләкләрең уянганы юкмы? Син бүген менә кемнән киңәш сорарың? Тагы да алга атлар өчен. Мин концертларны озвучивать итәм. Менә теге концертларда менә шулай озвучивать итеп торучы. Бүген Адель Хамзин ролен башкарай. Режиссер булып, мин звукларда утырайм инде. Мин Исиядә дә берничә көн эшләп алган булды, аппаратларны настраивать иткәндә. Аннан соң мин бик озак еллар эшләдем. Лилия Мулагалиева, Гөлбариева, Расим Низамов төркемендә. Шул вакытта мин залда утырайдым. Хыялланып, мәйтем, кара ничек кул чабалар. Кара ничек мәйтем, булар бит бәхетле кешеләр дип әйтәм мин. Фирза Рабида эшләдем мин. Шул вакытта Расимова мәйтем, Расимова яшәгән. Мәйтем, Расимова рәхәтме? Мәйтем, миңа татымасын инде бер. Энем, һәр нәрсә үз вакыты, бу вакыт килеп җитәчәк, просто эшләргә кирәк диде. Мин ниндидер стадионнар җыярга, шаркын концерт куярга дигән, теге бик нык популяр булырга кирәк дигән әйбер белән яшәмим. Мин концерт залда әйтәм, мин бары тик нәрсә әйтим. Минем күңелем, теге менә минем ишемдәге, күңелемдәге теләгем, мин теләгән концерт ул сәхнәдә. Мин акча өчен дә куймыйм, әйткәнем бар бит. Ниндер исем өчендә, нәрсә өчендә куймыйм. Үземә беренчедән рәхәтлек алыр өчен куям. Шуңа күрә без инде уйлыйм, залда тамашачылар белән дә мин үзем чынлап теге үземә рәхәтлек алырга теләгәч, алар да рәхәтлек алалар дип белим. Әлбәттә инде Азат Фазлыевның концерты булса да, Алсу Фазлыева һәм Азат Фазлыевларның матур дуэтларыннан башка күз алдына китерергә мөмкин дә түгел. Әйе, тамашачыларны куандыралар алар үзләренең матур дуэт җырлары белән. Һәрвакыттагыча һәрбер аларның дуэты эчтәлекле, мәгънәле һәм бик күңелләргә үтеп керә торган җырлар бүләк итә алар тамашачыларына. Афәрин сезгә, Фазлыевлар!
sizlərə oylana bilsinlər. Bayır muzikası. Алсу Фазлыева үзенең матур җырларын бүләк итте. Әле тамашачыларга шулай ук инде дуэт җырларында башкармый калмадылар алар Азат белән. Тамашачылар бик җылы кабул итте дип мин шундый хисләнеп тыңлап тордым. Алсу үзең канәгатьме чыгышларыгыздан? Әйе, Аллаһка шөкер, дуэт җырларны яратып тыңлаучылар күп бит инде безнең. Дуэт җырларын тыңларга килгәннәр инде безне яратучылар килгән бүгенге чарага, концертка дип әйтәм, бик канәгать калдым. Сизелеп тора ул тамашачыларның энергетикасына чынлап сезнең тугры, сезне яраткан тамашачылар җыелган. Алсу менә дуэт җырларыгызга килгәндә иң үзенчәлекле туган дуэтыгыз берәрсенең тарихы белән бүлешеп китәсең килмиме? Менә мәсәлән, ничектер авторга мөрәҗәгать итү үзенчәлекле булды. Ул дуэт үзенчәлекле тарихы белән килеп керде. Төнне яздыгыз монда, ничек талаша яздыгыз, бармы берәр шундый искә алырлык хатирә? Ну, безнең инде бөтен кеше белә торган "Әгәр сине очратмасам" дигән җыр, ул җырның сүзләрен безгә Гөлүсә Шахбан җибәрде дә инде. Һәм Азат инде безнең шигырьләргә бик нык игътибар итә. Ул җырларны бик яхшы сайлый. Һәм менә шушы шигырьгә, бик күп шигырьләр арасында шушы шигырьгә тукталып, менә кара ничек матур мәгънәле бу шигырьдән көй тотарга кирәк дип безнең бергә укыган, без өчәү бергә укыган Илдар Ахмадуллин дигән егеткә тапшырды. Һәм Илдар аны төнлә шуны теге әкрен генә кеше йоклагына җырлыйсың бит, килисең менә шулай дип көйләп кенә җибәргән иде. Һәм менә бүгенге көндә ул җыр без аны 1 миллион тапкыр җырлаганбыз, бит. Никадәр бәйрәмнәрдә, никадәр кичәләрдә, никадәр концертларда без аны башкардык. Һәм бу шапырт кына Илдарның җырлап җибәргән көе хәзерге вакытта бик күп кешеләрнең күңелләренә хуш килә һәм бик күп кешеләр шушы җыр аша без гаиләне саклап калдык диючеләр күп менә язалар миңа менә шушы җыр безнең менә гаиләгә туры килә. Шушы җырны тыңлагач кире менә ойрылмадык дип язучылар да бар. Булай инде бик күп парлар безне нәкъ шушы җырыбыз аша белеп кичәләргә чакыралар. Субханалла, әле сез тере килеш үзегез бәйрәмнәргә барып, концертларда чыгышлар ясаганнан башка бит әле мин үзем бәйрәмнәр алып баручы буларак әйтәм, Алсу әле аны күпме без уйнатабыз яшьләрнең беренче биюләренә. Искиткеч җыр бит ул. Димәк инде аның шундый әкрен, матур итеп җырлануы, шулай теге подачасы дибез бит нәйме? Русча әйткәндә, бу төнне язылган көй булганга шулай булып туды инде бу җыр бит. Бу профессионаллар, Гөлүсә Шахбан ул профессионал шигырьләр остасы бит инде. Илдар Ахмадуллин без бин музыкальный бүлектә укыгач, шун музыкант. Инде Марат Бухин, сез инде беләсез, танылган композитор һәм аранжировщик, әлеге аранжировщик безгә бик матур итеп ясап бирде. Профессионаллар ясагач матур чыкты. Алсу, менә Азат белән сәхнәдә дуэт җырлар башкарганда, сез ул җырның тарихына чын күңелдән кирип китәсез. Менә күзләрегез сезнең күзгә карыймы, йөрәкләрдә белән нәсидер тормышта, гадәти тормышта булмаган хисләрне нәкъ сәхнәдә дуэт башкарганда йөрәктән ниндидер тантана иткән хисләрне тоясыңмы син? Әйе, әлбәттә, менә мин үзем җырны башкарганда Азатның күзләренә карап, бик хисләнеп башкарам. Кайвакытта мин елап та җибәрәм, күзләремнән яшьләр килеп чыга, тавышларым калтырый башлый. Чөнки менә җырны сайлаганда барыбер үзеңә якынрак туры китерә торган җырлар бар. Менә безнең Азатла икебезгә туры килә торган җырлар бар. Һәм шул җырны һәрбер сүзе, һәрбер җөмләсе безгә туры килә. Менә амин, амин дип җырлаган кебек җырны мин һәрбер менә күзләренә карап, менә кулларыбыз кат итеп тотабыз, кулны кулга алганда инде энергия бирәбез бер-беребезгә, ышырып җибәрәбез теләкләрне. Шулай. Бик күңелле концерт. Алсу белән Азат Фазлыевларны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Күркәм гаилә, күркәм шундый җырчылар. Бик зур рәхмәт. Я желаю, самое главное, Азату энергии, силы, вдохновения. У него это все очень здорово получается. И желаю вот этой неиссякаемой энергии и любви, и счастья. Запасной батарейка сыман. Аның турында сөйләмәсәләр дә, ул барыбер кул астында. Бары тик уртанчы бала гына өйдә кайда нәрсә ятканын белә. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Фазлыевларның мәхәббәт җимешләре, уллары
Ильяс, Ояз кызлары Зифа һәм инде Фазыевларныкы түгел дусларым. Бу инде безнең Оязның биюче партнершасы дип аталар бит инде. Исеме ничек? Скарлико Екатерина. Екатерина. Менә алар сезгә сәламнәр юллыйлар. Һәм инде әлбәттә сүзне Фазыевларның хуҗабикәсеннән башларга булдым мин аны Азат белән Алсу шулай дип йөртәләр. Һәм инде егетләр дә шулай диләр. Безнең өйдә хуҗа, начальник ул инде Зифа диләр. Зифа, сәлам. Привет. Ничек хәлләрең синең? Маманы. Егетләр белән сүзне дәвам итәсе килә. 3нче елны без ялгышмасам матур итеп әңгәмәләр корган. Ильяс белән, Ояз белән күреп торам мин социаль челтәрләрдән. Аларның иҗади яклап та үсешләре бар һәм инде мәктәптә укулары да егетләр шәптер, шулай бит. Ильяс, мәктәптә ничәнче сыйныфта укыйсың? 6-нчы сыйныфта. Менә үткән чирекне нинди билгеләргә тәмамладың? Үткән чирекне, нормально дүртлеләр анда. Өчесе бармы? Эшлисе бар. Ничәү? Бер генә. Бер генә эш төзәтәсең бит син анаймы? Төзәтәм. Син эшли алгач әтиң белән сиңа ничек карыйлар? Әз генә ярышалар инде әйтәләр, типа икенче чирекне әйбәт укы. Әйбәт яхшы билгеләр алган өчен алар ниндидер бүләкләр эшләрме сезгә? Юк, просто мактыйлар. Әле бит әле син, Ильяс, ниндидер тагын бик театраль мәктәпкә йөрисеңдер, бик көчле мәктәпкә дип беләмәйме? Ул мәктәпнең исеме ничек дип атала? Апуш, ул Бавар театр студиясы. Ошыймы сиңа? Бик. Атнасына ничә тапкыр барасың син анда? 3 тапкыр. Анда сөйләргә, үзеңне артистлык яктан ашырга ярдәм итәләрдер инде, бит. Менә бүгенге синең матур чыгышың да нәкъ шушы театрга синең йөрүеңнең нәтиҗәсе дип аңлыйм, шулай бит? Сиңа сәхнә ошыймы? Ошый. Киләчәктә сәхнәдә чыгышлар ясарга, шулай КВНнарда катнашырга теләгең бармы? Бара бирсә. Җырларга яратасың? Анысы әзрәк кенә. Әле бит әле Ильяс, син шулай ук бик матур итеп кулинар остасы да дип беләбез без. Өйдә ашарга пешерергә яратасың дип беләбез. Менә соңгы тапкыр Ильяс иң тәмле итеп пешергән ризыгың нинди ризык булды? Мин пешергән идем, запеченный роллар бик тәмле булды. Бик озак эшләнделә түгелме соң ул? Мәшәкате бик күп түгелме соң ул ризыкның? Каядыр анда рисны дөрес эшләсәң, ул 30-40 минут эшләнә. Ильяс Фазлыев. Иде хуҗа Зифа Фазлыева. Беләл куйдан все. Аязга күчәсе килә инде. Аяз, сине котлыйбыз. Беренчедән шундый быелгы уңышларың белән 25нче елда син чемпионат булгансың дип аңладым мин, әйме? Котлыйбыз инде сезне Катя белән бергә. Менә әйт әле безгә, күпме вакыт китә шушы бию түгәрәгенә дип әйтергә кирәкме инде шушы биюгә синең тормышыңның 24 сәгатеңнең тәүлекнең ничә сәгате китә? 5-6 Көндәме ул? Көндә, кайват 10 сәгатьтә булырга мөмкин. Эшләргә кирәк инде. Әле ул әз. Олай теге арыдым, ташладым, туйдым дигән чакларың еш буламы? Була инде, Анда выгорание була, эшлисе килми кайсы вакытта, но шуны үтеп китсәң, үзең җиңгән буласың инде. Әтиеңме, әниеңме сине ныграк куәтли, менә шулай выгорание булган, янган чакта, менә булдыра алмыйм дип күңелең төшкән чакта, кайсысыннан син күбрәк куәтләү тоясың? Икесеннән дә, икесе дә булыша. Миңа аларында андый вакытлар булды инде, алар миңа булыштылар. Булышалар да, шуны үтәргә, продолжать инде, заниматься итәргә бию белән. Катя белән менә сез ничә вакыт, күпме вакыт инде бергә? Без җәйдән генә бастык, әле генә. Һәм белүемчә бит инде менә шушындый биюләрдә шулай ук егетне табуда, кызны табуда пар булдыру бик зур мәсьәлә дип әйтәләр, шулай бит? Теге буйлар бергә туры килергә тиештер инде, сәләтләр бер дәрәҗәдә булырга тиештер, шулай бит? Менә киләчәгеңне ничек күз алдына китерәсең син, Аяз? Артист буларакмы, шушы бию дә бит инде мастер спортыга омтылалар, күп бию белән шөгыльләнгән балалар кечкенәдән. Ә синең менә хыялың, максатың? Мин үзем белмим инде, ничек судьба мин, расположить итер инде. Бию белән дә шөгыльләнәсе килә, һәм артистура белән дә шөгыльләнәсе килә. Прям определиться иткән юк әле. Әле сиңа ничә яшь? 17. Ничәнче сыйныф димәк? 10-нчы.
Иң мөһиме сезнең күңелегез теләгән үрләргә менергә сезгә Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирсен. Ә менә әтиегезнең репертуарына килгәндә, Ильяс, син аның кайсы җырын нык итеп яратып тыңлыйсың? Уларым бик матур җыры әтинең. Менә шунысын тыңлыйм. Һәм яңа җырларын әти күрсәтә, бик ошый. Сезгә җырлап күрсәтәме гомумән яңа җырларны? Тыңлагыз әле улларым сезгә ничек дип. Көн сайын. Көн сайын сездә концерт. Әйе. Хәзер үз йортыгыз белән яшәгәч бигрәк көндә көн-төн концерттар инде, әйбит. Ярый. Ә тагын татар эстрадасында кайсы артистларны тыңлыйсыз? Гомумән кызыксынасызмы татар эстрадасы белән сез әтиегездән башка? Гүзәл Уразовна тыңлыйбыз, Марат Айруллинны, Ришат Ихматуллинны да тыңлыйбыз. Раис Фасиховны да тыңлап карыйм кайсы вакытта. Шулар инде. Ильяс, ә син? Шулай ук, барысы да шулай. Өйдә нинди телдә сөйләшәсез күбесенчә? Рус телендә, татар телендә бар. Сез татар телендә күбрәк сөйләшегез инде зинһар ярыймы? Башкаларга үрнәк булырдай гаилә булыгыз шушы яклапта. Рәхмәт сезгә, талантлы гаилә Фазлыевларның балалары булды сезнең каршыгызда, хөрмәтле дусларым. Афәрин дип әйтәсе килә, миңа калса Азатның да һәм Алсуның да иң үҗәт, иң тәвәккәл, иң кыю, иң талантлы якларын алып үсеп килә бу балалар. Киләчәкләрегез хәерле булсын. Күзәтеп киләбез бит инде Алсу хәзер Азат үзе генә шәхсән иҗат итә, күбрәк сиңа караганда. Инде син аның концертларында гына чыгыш ясап китәсең, без аны кабатлап әйтәбез. Ә синең алайда күбрәк вакытыңны янәдән иҗатка багышларга, күбрәк чыгышлар ясарга, аның концертында да күбрәк өлешендә концертның чыгышлар ясарга дигән менә шундый хисләр уянып китмиме уйлар башыңда? Үткән ел бик күп сораулар булды. Нишләп әс булдың? Чыгышыңны кирәк икенче бүлектә дә дип инде. Ну, Роза быел бер үткән ел 3 җыр булса, быел 4 булды, бергә артып киләйме? Бергә артып китте. Дөресен әйткәндә, мин үзем Азатны поддержать итәргә һәрвакыт әзер. Менә любой офицерның артында хатыны торалар дип әйтәләр бит инде. Менә мин үземне шундый кеше дип саныйм. Мин аны канатландырам. Мин аңа куллар төшеп киткәндә бик булышам күтәрергә. Әгәр дә мин дә ярдәм итмәсәм, аңа ул ничек иҗат итер микән? Икәүләптен 50-50 итеп, андый итеп чыгышлар итәсем килә дип әйтәсем килми. Чөнки минем әле башка юнәлештә дә эшлим, мин башка өлкәдә дә бик уңышлы эшлим. Ләкин иҗат ул минем күңелем, иҗат минем үземне рухландыра. Һәм иҗатта да синең бар үзеңнең тамашачың бар. Менә минем үземә яза торган, мине яратып карый торган кешеләрем бар. Шуңа күрә мин аны инде яратып башкарам. Ну, ирдән узып 50-гә 50 йөрисем килми. Искиткеч мин Алсу белән һәрвакыт аралашканда аның шул хәтлек аек акыллы фикер йөртүенә сокланам мин сиңа Алсу. Шуңа инде синең чынлап та һәрбер тормышыңның өлкәсендә син шундый үсештәсең. Сез бит инде әлхәмдүлилlah шөкер кыз бала да кайттыгыз син. Өченчегә нинди генә табиблар тарафыннан куркынычлар дип әйт, куркынычлык астында булса да син аңа да бит тәвәккәллек белән өченче кызга уздың, алып кайттың, Аллага шөкер. Бизнес-вумен, әле бөек үрләрдә бит әле син НЛ компаниясында да дип әйтергә кирәк. Ике мала нинди талантлы итеп үсеп килә. Монда Азатның да әлбәттә зур өлеше. Синеке тагы күбрәк бит инде кешенең шулай бит гаилә учагында саклап калырга кирәк. Ничек өлгерәсең син Алсу? Ничек булдырасың син моны? Үзеңне ичке энергетикаң ярдәм итәме? Нәрсә булыша сиңа буларның барысына булдырырга? Дөресен әйткәндә, минем предназначение русча әйткәндә, мин балалар бит инде безнең әйбет, мин үзебезнең балаларны лаеклы кешеләр булуын телим. Һәм әгәр дә иҗатта гына йөрсәк, без балалар артта кала. Менә сез бүген күрәсез безнең балаларның чыгыш ясаганнарын, алар елдан-ел һөнәрләре арта. Менә репетициядә карап тордым, алар шул хәл ыстырганнар. Мин аларның кеше арасына кереп, шын кеше, шын шәхес булуын телим. Шуңа күрә күбрәк балаларга да мин вакытымны багышларга тырышам. Моның өчен бик күп финанслар да кирәк. Финанс булсын өчен эшләргә дә кирәк. Шуңа күрә аңлыйсыз, менә һәрбер процентовка кими башлый җырлар өчен. Мин телим безнең гаилә белән 3 балабыз бар бит инде. 3 балабызга да безнең үзебез кебек лаеклы кешеләр белән кыдалашып, кешеләр кемнәрнеңдер яраткан балалар белән безнең балалар барлашсыннар иде һәм алар менә матур үрнәк тормыш кырсыннар һәм озак еллар яшәсеннәр дигән. Менә шундыйга барам мин күбрәк гаиләгә ник кертәм, өлеш көчеңне кертәсең инде.
Төгәл бер ел элек Уфадагы концертында аралашкан идек, Азатайма. Алсу белән серләшеп киттек. Алсу әйтә, Азат озак елда бигрәк тә үзгәрде ди. Әйтмим, ул кайсыякларыңны сине ассызыклап әйткәнен, үзең менә үзеңдә нинди үзгәрешләр сизәсең? Күңелеңдә, уйларыңда, фикерләреңдә. Мен тулайым, менә нәрсә әйтәләр бит әле. Алма бит инде, алма агачы бит башта берләнә, әйбит. Аннан соң чәчәк барлыкка килә, аннан соң инде алмасы барлыкка килә башлый. Ул менә алмасы бит илгерә, чәчәк бит әле илгермәгән, алмасы илгергән. Менә мин шул теге алма кебек хәзер ир буларак та, тормыштагы үземнең позиция буларак та, баларга ныклы әти буларак та, ныклы тормыш иптәше буларак та, шул вакытта инде гаиләмне, тормышымны алып бара торган ир буларак та илгергәндер дим. Мин хәзер теге аяк фикер белән, аяк акыл белән элек кызып китеп бер нәрсә әйткән булсаң, мин хәзер уйлап, ахырын ничек булачак. Инде хәзер балалар да үсә, ул малайга 17 яшь, инде ул шундый теге сораулар да бирә хәзер. Теге тәпләп сөйләшеп булмый. Шуңа күрә мин шунап та илгергәндер дим. Мин Аллага шөкер. Теге мактанып әйтүем түгел. Бүгенге көндә без ныклы басып торабыз үзебезнең тормышыбызда. Башка яктан финанс якларына бар бер яктан. Шуңа күрә менә бу хоббибызны үстерү безгә шундый рәхәтлек бирә. Мин алсы шундый якларны әйткәндер. Мин үй төзеп чыккач, вообще үй кышына әйләндем. Роза беләсезме? Мин аңламый идем. Кеше каядыр кунакка баргач, менә әтияни безгә килгәч, әйтәри, кайтырга кирәк. Мин аңламый идем. Алсуның әнисе безгә кунакка килгәч, кайтырга кирәк дип киенеп куя иде. Иртә таңнан киенеп куя иде. Мин кич белән кайтырга җыенам, ул иртә таңнан уже киенгән. Мин аңламыйм. Менә мин хәзер аңлыйм. Менә концертта әйттем, шул яшькә барып җиттек. Теге үзебездә кайчандыр бала булган булсак, хәзер үзебездә инде әтияни, үз диваның, үз мендәрең, үз йортың барысы да менә шунап та хәзер мин теге кышына әйләнеп беттем. Нәкъ киләсе сорауны шуның турында бирәсе килгән, әле былтыр сез төзеп кенә битеп маташа идегез январь аенда без аралаштык синең белән. Бер ел була, Алла бирсә. Бер ел була күченгәнегезгә. Нинди менә синең үй кышы икәнеңне, өеңне бик яратып яшәгәнеңне аңладым инде. Уңайсыз яклары, шәһәргә ераграк булулары. Юк, бу ел кар яуды инде. Кар яуды, Аллага шөкер яуды дим менә. Мин безнең беренче ел битем. Мин теге социаль челтәрдә төшеп кем яртам, ярап бер кызым. Алланың рәхмәтләре яусын. Явасын бит. Күршеләр мине байтырып җибәрәләр теге. Теләсә нәрсә сөйләмә, ямасын инде без ничәнче ел яшибез дип. Рәсмән кай вакытта кайтам, теге эшләрдән теге башлар бит инде теге бизнеста да бит инде уйлау, нитү цифры нәрсә дигән кебек. Менә шунда кичке сәгать 1ләргә, төнге 1ләргә хәтле кар керем мин. Мин кай вакытта балаларны да чыгармыйм. Чөнки үземә күбрәк калсын өчен. Менә мен дә бөтен уйларым белән мин снега уборщик алдым, мин алса туган көн бүләк итте бит. Шуны белән бутыр дип рәхәтләнеп, карларны күреп, ничектер үземә тынычлык, аннан соң физик яктан да рәхәтлек бирә бит инде ул. Шундый русча атып әйткәндә удовольствие алып керәм. Шуңа күрә мин Аллага теге итмим. Бәлки мин юмор белән куямдыр социаль челтәрдә бит, опять кар ява башлады. Но чөнки гүлнәктә юмор белән яусын. Мин бик шат, Аллага шөкер. Кар яуганда теләкләр теләргәделәр бит әле ул. Теле тартабыз. Азат Фазлыевның әле тамашачылар, хәтта ки якыннары да белмәгән берәр сәер таланты бар микән? Талантлы кеше бар, якында талантлы диләр бит. Мин пародиялар күрсәтәм инде. Концертларда күптән инде күрсәткән бар пародиялар, бик күрсәтмим. Әлегесе вакытта яратып эшләгән пародияң юкмы? Кем булып сөйләшеп карыйсың килер менә безгә, безнең камерага юкмы андый теләгең? Бәлки менә Алла бирсә, мине уйлыйм инде туган көн концерты оештырырга. Бәлки мин шунда үземнең сез белмәгән, тамашачылар белмәгән якларны ачырмын дип. Шуңа күрә сер итеп кенә туган көндә белерсез. Алла бирсә, иншаллах, насыйп булсын.
тамашачылар арасында әлбәттә инде безнең артистларыбызның коллегалары, хезмәттәшләре дә очрый, Миләүшә, танылган җырчы, шулай ук хәерле кичләр, Миләүшә Сафина, хәерле кичләр Миләүшә. Хәерле кичләр. Нинди хисләр тантана итә бүген концертта? Рәхәтләндереп ял итеп утырабыз. Дөресен генә әйткәндә, бүген генә уйладык килергә. Әле ярый безгә дигән бер урын калган. Бөтен зал тулы. Бик яратабыз Азатның концертын. Планлаштырмаган идек, авылга кайтырбыз дигән идек. Авылга кайтмаска булдык, концертка килдек. Һәм бик дөрес карар кабул иткәнсез. Ай, бик яратабыз. Менә баланы да йөртәм үзем белән әзрәк концерт тормышына кереп китсен дип инде карап үссен дип. Азат турында да серләшеп китәсе килә. Алсу, синең белән гел тырышам мин Азатның концертына эшләргә килгәч, аның турында нәкъ синең күзлегеңнән чыгып, аның турында нәрсәдер ачыкларга. Менә Азатка нинди чагында тимәскә кирәк әйтәле менә. Син аны сизәсеңме, тоясың менә бу янына барага түгел, әле шундый мизгел Азатның дип кайсы мизгелне әйтә аласың? Ну, йокысы туймаса инде ул азрак ачулы булырга мөмкин. Шуңа күрә мин әтиләр йоклаганда балаларга шоламаска, шапырткадан йөргә кушам. Ашу килгәндә инде якын килмәскә, дәшмәскә тырышам. Менә кичә дә бер соңга калып барабыз инде, нык каты нидә бар, ашыгып бара инде, сүгелеп бара дисәң дә мен бер сүз дә дәшмәчә бардым. Чөнки теге ашу килгән вакытта кешегә тагын да өстәп җибәргә кирәк түгел. Дәшмәсәм, мин шул хәл акыллы кеше булып калам. Азатның нинди сыйфатлары синең уйлавыңча аңа менә шулай матур итеп дөньяда көтергә, сәхнәдә дә үз урынын алып, эстрадада үзенең көчле урынын алып атларга ярдәм итә дип син ничек уйлыйсың? Азат ул бик киң күңелле. Ул кешеләрне ярата. Ул олыларны бик хөрмәт итә. Азат ул ничек дип әйтим, менә олы кешене кеше итә торган кеше һәм бик нык ярдәмчел. Балаларны шуңа өйрәтә ул. Әгәр дә күрә икән анда әби кеше, хәер сорап тора икән, бар чәчәген сатып ал дип, әби не булса да җибәрә, менә балалар өйрәтә инде. Шуңа күрә киң күңеллелеге аңа бу тормышта барырга ярдәм итә һәм инде ул гел позитив булырга тырыша. Күңеле төшеп китәргә мөмкин аның. Менә шушы вакытта мин күңелне күтәрәм. Аннан соң аның теге кайфи яхшыра һәм кайфи яхшы булгач бүтән кешегә рәхәт. Иркәләргә синең вакытың бармы? Гомумән менә Азат иркәләгән, синең аны назлаганыңны яратамы? Әлбәттә инде. Кайсы яратмасын инде? Әйе, әлбәттә без элек бик күп эшләдек. Безнең эш белән үтте. Но хәзер безнең әзрәк кенә семейный ценность дип әйтәм инде үзгәрде. Без хәзер бик күп менә гаиләгә һәм бер-беребезгә вакытны багышлыйбыз. Сәяхәт итәргә тырышабыз. Бер-беребезне бүләкләр белән сөендерәбез һәм бар күбрәк вакыт табабыз элеккә караганда. Субханалла, машалла дип кенә минем әле Алсу белән әлеге мизгелләрдә интервьюны тәмамлыйсым килә, чөнки барда тәртиптә Фазлыевлар гаиләсендә дип уйлыйм. Мин сизәм, күңелем белән дә шулай сизәм. Шулай тәртиптә булсын, шулай иманыгыз ныклы булсын, гаиләгезнең иминлеге һәр вакыт гел үсеп кенә торсын, бәрәкәтле булсын. Амин, амин, бик зур рәхмәт. Искиткеч кайнар ялкынлы дулкыннарда шулайды Азат Фазлыевның Казан шәһәрендә оештырылган 3нче ел рәттән концерты тамам дусларым. Монда бүген рәхәт булды, монда бүген кайнар булды, монда бүген искиткеч булды. Рәхмәт сиңа Азат, шундый хит җырларың өчен, рәхмәт сиңа матур күңелең өчен, рәхмәт сиңа тамашачыларга шундый һәрбер күзәнәгең белән һәрбер җырыңны җиткерә белгәнең өчен. Синең тырышлыгың, синең тәвәккәллегең, синең үҗәтлегең һәр вакыт сокландыргыч булды. Без сине хөрмәт итәбез, яратабыз, бары тик уңышлар телибез. Роза хәйрәне шушы мизгелләрдә сезнең белән сау булыша дусларым. Исән-имин булыгыз, төгәл бер генә атнага сезнең белән сау булыгыз, сау сәламәт булыгыз дип хушлашам.